Хәерле көн. Без Татарча диктант акциясына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Муслимова Ленария Радик кызы, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе. Муктасимова Гөлназ Ринат кызы, доцент, филология фәннәре кандидаты. Галиуллина Гөлшат Рәис кызы, профессор, филология фәннәре докторы. Шәйхин Айдар Рәсим улы, Татар китабы йорты директоры. Һәм Татарстан Мәдәният министрлыгының масса күләм мәгълүмат чаралары һәм иҗтимагый оешмалар белән ардашлык бүлеге мөдире Фәйз Рахманов Айрат Шамил улы. Беренче сорау Ленария сезгә быелгы татарча диктантның үзенчәлекләре хакында сөйләп бирсәгез иде. Хәерле көннәр. Без инде әлеге дөнья күләм татар теленнән белем тикшерү татарча диктант акциясенең төп оештыручылары, операторлары буларак Бөтен дөнья татар яшьләре форумы 6 ел дәвамында оештырып киләбез. Һәм әйтергә кирәк, татарча диктант акциясенең катнашучылар саны геометрик прогрессиядә үсә. Без инде беренче елны 600 кеше катнашкан булса, узган елны 375 меңнән артык кеше катнашты. Геометрик прогрессияга фаразларына карасак, быел 1 миллионга якын кеше катнашырга тиеш. Алла бирсә. Быелгы концепция дигәндә без диктантны татар язуларына багышладык. Чөнки татар алфавиты ул инде 4 тапкыр алмашынган. Шул очраклы безнең төп бинада ул һәр вакыт елдагыча уза татар филологиясы һәм мәдәният ара багланышлар институты нигезендә. Анда күргәзмә оештырылачак. Ул күргәзмә өчен җаваплы безнең китап йорты Айдар Шәйхинга соңрак сүзне бирербез. Әлеге күргәзмә буенча һәм инде текстларны без ел сайын сайлыйбыз. Шулай ук филологлар, тел белгечләре безнең төп партнер инде ул шулай ук мәдәният ара мәдәният ара багланышлар институты. Текстлар буенча узган елда нинди хаталар булды һәм гомумән билгеләр буенча Гөлназ Ринатовнага сүз бирербез. Һәм инде быел дикторлар буларак безнең соңгы 2 ел татарча диктант ТНВ Татарстан һәм ТНВ планеталарында шулай ук туры трансляциясы оештырыла. Һәм узган елны дикторлар сайланган иде. Быелгы дикторларны шулай ук хәзер әйтеп китәсем килә. Татарстан Республикасы өчен безнең Фуад Галимуллин, шулай ук татар әдәбияты белгече, профессор, филология фәннәре докторы текстны укыячак. Шит төбәкләр өчен Россия Федерациясы төбәкләре дикторы безнең Фирдус Гемалдинов, Татарстан ГТРК директор, филиалы директоры. Һәм өченче диктор ул шит илләр өчен Фәнис Җиһанша инде артист буларак сез аны беләсез. Һәм инде ул беренче ел катнашмый. Үзенең дә белеме буенча ул тел белгече. Инде дикторлар буенча, сөйләшләр буенча Гөлшат Раисовнага сүзне бирербез. Ул безнең Гөлшат Раисовна шулай ук профессор, филология фәннәре кандидаты, төп доктор. Быел төп площадканың дикторы буларак катнаша. Шул елдагыча инде без бөтен җир шарында кайда татарлар бар, кайда татарлар яши информацияны, мәгълүматны таратабыз. Безнең 3 ел дәвамында диктант.татар сайты эшләп килә. Нигезләмә, афишалар, тестлар инде шушы сайт аша үзегезгә ул һәрбер кешегә ачык, доступ эшләп килүче сайт. Каян сез нәтиҗәдә соннарны аласыз дигәндә шулай ук без шушы диктант.татар сайтына нигезләнеп эш итәбез. Чөнки һәрбер оештыручы мәйданчыкның шушы сайтта теркәлү уза. Һәм инде билгеләрне нәкъ шушы сайтта һәрбер кеше махсус инде кирип карый ала. Ул билгеләр кеше үзенең сер сүзе белән генә кирип белә ала.
Күпчелек кеше билгемне башка кешегә әйтмәгез дип сорый. Шуңа күрә ул сайт та шулай ук бик уңайлы, һәрбер язган кеше инде үзе генә үз билгесен кирип карый ала. Зөһрә менә безнең пиар буенча эш итә, сүз әйтергә кушты. Безнең татарча диктант Инстаграмын һәрбер җиргә билгеләп баруны сорады. Үзегезнең яктан да быел ничек узды, нинди киңәшләрегез бар, катнашучыларны билгеләп барсагыз яхшы булыр иде. Һәм тагын шулай ук бер фишкаларның берсе diktant.tatar сайтында кирип, диктант көнне анда эшләячәк туры трансляция. Мәсәлән, сез самолетта очып китеп барасыз икән, трансляцияны кабызып, клавиатурада печатләп, диктантны тикшерергә җибәрә аласыз. Бу быелгы яңа фишкаларның берсе шулай ук. Бу хәзер бит инде яшьләр 24 сәгать дәвамында кулыннан смартфонны төшерми. Яшьләр генә түгел, һәрбер кеше инде хәзер телефон белән бик якын. Шуңа күрә шундый кем инде төп мәйданчыкларга үз төбәгендә, мәктәбендә, шәһәрендә бара алмый, ул инде телефон аша да катнашу мөмкинлеге бар. Безнең площадкалар буенча шулай ук Мәгариф министрлыгыннан да монда безнең кеше бар. Әгәр дә сорауларыгыз булса, дәшә аласыз. Һәрбер мәктәптә оештырыла. Шулай ук Мәдәният министрлыгы тарафыннан китапханәләрдә, мәдәният үзәкләрендәге мәйданчыклар буенча да Айрат Шамилевич бераз әйтеп китер. Мин хәзер сүзне Гөлназ Ринатовнага тапшырасым. Ринатовна, безгә нинди текстлар сайланганы һәм узган елларга бер кадәр нәтиҗә ясасагыз иде. Рәхмәт, хәерле көн барыгызга да. Без инде менә ничә ел Казан федераль университеты һәм филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты ничә ел инде менә бергәләп татарча диктант акциясендә катнашабыз. Бик кызыклы, бик кирәкле һәм уңышлы уза торган акцияләрнең берсе. Быел 10-15 текст сайланды, төрле авторлар иде алар. Һәм шушы текстлар арасыннан дип әйтик инде 3 төп текст сайлап алынды. Ул текстларның авторларын хәзер сезгә игълан итәбез. Димәк, 2 текстны без Гомәр Бәшировның әсәрләреннән, язмаларыннан алдык, һәм бер текст ул Ибраһим Сәләховның язмасыннан алынган текст дип әйтик инде. Ибраһим Сәләховның Туманнарга төренгән яшьлек турында дип аталган шундый язмасыннан күбрәк публицистик язма дип әйтик инде. Һәм Гомәр Бәшировның Шишмә моңы ничек җыр булды дигән язмасыннан һәм бер текст Гомәр Бәшировның Туган ягым яшел бишек әсәреннән сайланды. Менә бүгенге көндә шушындый 3 текст бар дип әйтик инде. Алар әлбәттә бер-берсеннән аерылалар, чөнки алар безнең төрле регионнар өчен тәкъдим ителәләр. Татарстан, Башкортстан өчен, Россия Федерациясе регионнарында яшәүчеләр өчен һәм чит илләрдә яшәүчеләр өчен тәкъдим ителәләр. Шуңа күрә алар сүз саны ягыннан һәм инде бераз гына грамматик һәм пунктуацион үзенчәлекләре ягыннан да бераз аермалары бар дип әйтик. Инде хәзер былтыргы нәтиҗәләргә күчсәк, ул инде былтыр без шулай ук 3 текст сайланган иде. Ул Авзал Шамовның тексты, тагын берсе Нәби Дәүлинең тексты һәм Ибраһим Газиның әсәреннән алынган текст иде. Шулай бит бөтенегездә катнашкандыр дип уйлыйм. Бу текстларны язуда катнашкансыздыр дип уйлыйм. Һәм инде уңышлар күбрәк безнең сайтыбызда, татарча диктант шулай бит сайтында мәгълүматларга караганда иң күбе 5леләр куелган. Без дә бик шатланабыз бу күренешкә. Аннан соң әлбәттә дүплеләр һәм ялгышмасам, әйе, 3ле һәм бераз гына 2ле дә куелган. Быел инде без киңәшләшеп алганнан соң 2ле куймаска дип сөйләштек, әйе.
бик уңышлы булдырдыгыз, Куймаска, рәхмәт дип катнашкан өчен. Дөрес, әйе. Ну, кайбер сүзләргә, гомумән алганда, әлбәттә инде сез бик яхшы беләсез, диктант язу орфография һәм пунктуация белән бәйле, шулай бик яхшы беләсез. Димәк, беренче орфографик хаталар турында сөйләшкәндә, ул әлбәттә инде ы авазларының дөрес язмау дип әйтик. Мәсәлән, гади генә йөрәк сүзен юрак дип язу, мәсәлән, әйме? Үй сүзен ул үнең сызыгын төшереп калдырып, бәлки шулай язганнардыр, әйме? Уй дип язу дип әйтегендә, әйме? Шундый бер сүз бар иде, гүрелте дигән, бу ялгышмасам Ибраһим Газиның текстында күп шактый кеше шуны гүрелде дип язган. Әмма гүрелде дигән сүз татар теленең сүзлекләренә кертелмәгән. Димәк, татар телендә шундый гүрелде варианты юк дип әйтегендә, гүрелте варианты бар. Менә бу хата турында әйтергә була. Аннан соң инде тагын шундый нишкәлек белән бәйле табигать сүзен, мәсәлән, нишкәлексез язып китү уңышсыз дип әйтегендәме, шундый. Һәм тагын берничә шундый хата, ул хәрефе белән бәйле җиңү дип язу, караңгы дип язу, мәсәлән, һәм башкалар. Ишек алды сүзен ишек алды дип язу. Булар төрле мәгънәле, шулай бит төрле мәгънәле, берсе аның сүз тизмә, ишек алды кушма сүз. Менә алар төрле мәгънә бирәләр, менә бәлки моның мәгънәсен аңламаганнардыр дип уйлыйм. Шундый. Һәм гадәттәгечә пунктуация килгәндә, гадәттәгечә инде ул кирәкмәгән урында үтер кую. Кирәкмәгән урында үтерләр куйла бик күп. Кирәк урында куелмый. Бигрәк тә бу инде айрымланган кисәкләрне айырып куймау дип әйтик. Анда безнең былтыр тәкъдим ителгән текстларда сызык кую очраклары юк иде. Шуңа күрә бу кагыйдәгә бәйле сызык кую ия белән хәбәр арасында сызык куюга караган шундый хаталар күренмәде. Иң күп күзгә ташланган хата ул менә айрымланган хәлләрне, киреш сүзләрне, эндәшләр булмады безнең, киреш сүзләрне үтер белән айырып язмау очраклары менә шулай күзгә ташланды. Бу былтыргы шундый җитешсезлекләр дип әйтик инде. Менә шул хаталар турында һәм диктантлар турында. Рәхмәт. Сораулар булса, журналистлар бирер. Гөлшат Раисовна, менә сез укытучыларга нинди киңәшләр бирер идегез диктантны укучыларга һәм үзегездәге филология институтындагы мәйданчык хакында белешмә биреп китсәгез иде. Кемнәр килә ала? Микрофонга басасыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле журналистлар. Әлбәттә, әлеге акция татарча диктант, ул татар телен үстерү, аны популярлаштыру өлкәсендә иң кирәкле чараларның берсе. Шул ук вакытта аның төп вазифаларының берсе ул мөгаен татар теленең дөрес язу, кагыйдәләргә туры китереп язу проблемасында күтәрә торган шундый масса күләм чараларның берсе дип саныйм мин. Шунлыктан инде турыдан-туры менә бу текстның уңышы, Назир Минатовна әйткән хаталар, булар барысы да текстны ни дәрәҗәдә тыңлаучыларга тапшырыла, әлеге проблемага бик бәйле дип әйтәсем килә. Шунлыктан әлбәттә төп мәйданчыкларда текстларны укучылар, алар профессионаллар, алар әлбәттә дөрес татар теленең барлык сөйләм кагыйдәләрен, нормаларын исәпкә алып җиткерә торган белгечләр дип әйтәсем килә. Әмма моннан кала бу зур чарада төрле мәйданчыклар, бик күп мәйданчыклар эшләячәк һәм әлеге мәйданчыкларда текстны укучыларның, дикторларның ни дәрәҗәдә аны тапшыра алуы саналган хаталарга һәм гомумән әлеге акциянең уңышлы үтүенә тәэсир итә дип әйтергә кирәк. Шунлыктан иң беренче менә бу диктантны оештыручыларга, мәйданчыкларда оештыручыларга, бу эшкә филологларны һәм гомумән татар телен төгәл матур белгән аһәңлеген җиткерә алган шәхесләр укса бик яхшы булыр иде. Назир Минатовна санап киткән хаталарның бер өлеше, шактый өлеше, ул инде теге территориаль яктан да күренә, дикторларның сөйләменә бәйле барлыкка килгән хаталар да бар. Әлбәттә, бирдә әйтелгән хаталарда ул бүгенге телебезнең турышына бәйле, менә буңа я булмаса иренсезләштерү төсмәренә бәйле проблемалар, алар киң таралган типик хаталар.
Алар бүгенге телебезнең яшәеше белән аңлатылса, шул ук вакытта әгәр дә менә территориаль яктан эшне тикшергәндә карасаң, ул инде дикторның әлеге текстны ни дәрәҗәдә җиткерә алуына бәйле. Дә барлыкка килгән хаталар бар дип әйтәсем килә. Шундыктан иң беренче таләпләрнең берсе менә бу акциянең тышлы булуы. Текстны укучы әйткәнемчә теленең кагыйдәсен белеп, аның аһәңлеген җиткерү, урнахы дип әйтмичә, я булмаса икенче иҗектә дә иренләштерү белән яисә беренче иҗектә иренсезләштереп әйтү кебек менә мондый төгәлсезлекләр алар турыдан-туры грамоталыкка һәм гомумән текстның язылышына тәэсир итә. Шул ук вакытта пунктуацион хаталарының барлыгын искәртеп үттеләр. Биредә дикторларның кирәкле урында пауза ясый алу һәм гомумән теленең татар теленең агышын, аның яңгырашын төгәл белеп эш иткәндә файдалы булыр дип әйтәсем килә. Сораулар булса, рәхим итегез, тагын инде аспектларны инде җиткергә. Инде мәйданчыкка килгәндә бездә филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында, Казан федераль университетында инде ничә еллар дәвамында әлеге акция үтә һәм без һәр елны шушы диктантка килгән кешеләрнең күплегенә, аларның төрле булуына, ал яшь үзенчәлекләренә бик сөенеп аларны каршы алабыз һәм безнең иң матур аудиторияларда алар урнаша, язалар һәм быел да инде безнең җиһазландырылган яңача аппаратуралары булган һәм яңгыраш әйбәт булган аудиториядә булачак дип әйтергә кирәк һәм без инде әлеге акциянең отышлы үтүенә ышанабыз үзебездә. Чыннан да Гөлшат Райсын әйтеп китте. Әлеге акция ул бик көчле дөнья буйлап татарларны берләштерүче чараларның берсе, чөнки монда җенесенә карамастан, яшенә карамастан, төрле сәяси карашларына карамастан барысын да берләштерә алучы бер мәйданчыкта әлеге чара. Аның башта безне кабул итәләр иде. Хәзер менә диктант мәктәптә язабыз, икеле алабыз дип башта курыктылар халык. Булды андай, бу бигрәк тә чит ил, төбәк татарларына кагыла инде әлеге куркынычлар. Хәзер инде аны бик позитив кабул итә башладылар ниһаять. Күбрәк кеше катнаштырып, әле чараны оештырыр алдыннан медиа йөзләрне чакырып үзләренә төрле викториналар оештырып, шуннан диктант язалар. Һәм мин тагын әйтеп китергә онытканмын, безнең быел диктант 3 көн дәвамында барачак. Ул 10 сентябрь көнне җомга Татарстан һәм Башкортстан республикалары яза. Бу инде авырлыгы буенча иң катлаулы дип әйтик инде, күп санлы текст, күп сүзле. Икенче булып безнең Россия Федерациясы төбәкләре 11 сентябрь көнне, төп көн 11 билгеләнде язачак, һәм 12 сентябрь көнне чит илдә яшәүче татарлар өчен көн билгеләнде. Ул шулай ук инде чит ил татарлары өчен более дип әйтик, адаптацияләнгән текст, ул инде бераз җиңелрәк. Һәм узган елгы безнең диктантны язучылар менә быел нигә күргәзмә оештырырга булдык һәм татар алфавиты графикасына концепцияны юнәлдердек, чөнки узган елны рун хәрефендә татарча диктантны язучы кешеләр булды һәм гарәп имләсендә. Димәк, бу тема бар һәм ул бик кызык һәм күпчелек инде Татарстаннан читтә яшәгән татарлар информацияны белеп тә җиткермәй. Бу инде татар теле графикасына шундый тагын аерым игътибар. Шул сәбәпле Айдар, син сөйләп китсәң иде күргәзмә буенча. Хәерле көннәр. Шуннан да менә безнең әйтеп киттек, 4 тапкыр язу аштырганбыз. Ул әле кирилл язуына күчкәч тә безнең бит инде орфография моментында ук урнашып бетмәгән. Менә без әле үзебезнең китап йортындагы Шәриф Камалның китапханәсен караганда да, Кави Нәҗминең мемориаль китапханәсен караганда да игътибар итәбез. 40 елда чыккан китапларның орфографиясы менә хәзерге үзлектән караганда ул инде хаталы язу булып саналар иде. Шундый моментлар да бар. Инде безнең гомумән 1000 еллык, 1000 ярым еллык шушы
тел тарихына, язу тарихына игътибар итсәк, әлбәттә, бик зур горурланырлык, игътибар белән карарлык казанышларыбыз бар. Һәм инде без менә Тар китабы йортында апрель айында ук шушы күргәзмәне әзерли башладык. Имлә исемендә булачак ул күргәзмә, һәм инде шушы имлә күргәзмәсенә әзерлек саларында 4 чара үткәрелде. Аның 4-нчесе бүген үткәрелә сәгать 6-да. Ул чараларда әдәби каллиграфик кешеләре дип әйтгәндә без шушы күргәзмәнең төп каһарманы Айзат Минхаҗи белән яшь рәссам һәм хаттат, аны беләсез, шуның берлектә әзерләдек шушы әсәрләрне дип әйтик, картиналарны, ләүхәләрне рун язуында, уйгыр язуында, гарәп язуында һәм латин язуында безнең 4 ләүхә бар. Булар инде язу тарихына түгел, әдәбият тарихы да, чөнки рун язуында мәсәлән безнең борынгы төрки халыкларда булган уртак астрономик бер мәкаль язылды. Сез ул мәкальне әйтеп тормыйм, аны күргәч аңларсыз нәрсә турында икәнлеген. Уйгыр язуында без Юсуф Баласагунның Кытатгы билек әсәреннән өзекне яздык. Бу гомумән хәзерге заманда уйгыр язуында ясалган беренче һәм мөгаен бердәнбер һәм соңгы каллиграфик эштер. Вертикаль уйгыр язуында әзерләнгән һәм инде латин язуында безнең Шәйхи Маннурның Бәхет исемле шигыреннән өзек язылды һәм инде ул өзек, ул 29 елда язылган шигырь. Хәзерге үзектән караганда ул шундый менә беләсезме, антиутопия сыман тоела. Шәйхи Маннур бәхет турында яза һәм инде ул кызыл шундый караңгы фонда язылган каллиграфия ул. Аңлыйсың, 30 елларда бәхет дип язган кешеләрнең үзләренең бик зур бәхетсезлекләргә тарыганнарында шушы чорны күзалларга ярдәм итә һәм инде прогресс, тәрәккыят символы булган Яңа Лиф имласының, латиницаның чынлыкта үзе белән бергә бик күп югалтулар китергәндә күрсәтә ул, чөнки без Яңа Лифкә күчү белән 1000 еллык традициядән мәхрүм калдык һәм инде шул вакытта 10 ел гына яшәгән Яңа Лифнең дә ниндидер бер яңалык алып килүен һәм телне үстерүен дә күрсәтәбез шул рәвешле. Һәм инде гарәп язуында, менә бүген гарәп язуында язылачак каллиграфия. Шул чарада сезне чакырам, сәгать 6-да безнең китап йортына. Анда әзерләнәчәк, ясалачак Сәйф сарайының, быел менә туына 700 ел булган Сәйф сарайының Гөлстан Биттөрки исемле әсәреннән тәрҗемәдән бер өзек. Шулай безнең менә шах әсәрләре безнең берсе дип әйтик, без аз игътибар итә торган шах әсәрләрнең берсе. Булар барысы да менә читтән килгән кешегә, яңа беренче тапкыр булар күргән кешегә теге яки бу дәрәҗәдә безнең бай мәдәни тарихыбызның, әдәбият тарихының, язу тарихының үзенчәлекләренә аларны күрергә мөмкинлек ача, юл ача һәм инде без бик теләп аларны филология институтында 10 сентябрь тәкъдим итәчәкбез. Моннан тыш безнең милли музейның фондларында сакланган кайбер экспонатларда күрсәтеләчәк, ләүхәләр генә түгел. Бу безнең шундый йөри торган бер күргәзмә булып алачак. Инде шушы чарадан соң 7-10 октябрьгә кадәр безнең бу күргәзмә Тар китабы йортында торачак. Аның белән һәрберегез таныша алачаксыз. Без инде тагын интерактив чара рәвешендә дә шушы мәйданчык эшли башлаганда язуыбызның тарихын күрсәтергә планлаштырабыз. Анысы инде көнендә 10 сентябрьдә мәйданчыкта күрәчәксез, танышачаксыз. Рәхмәт. Һәм гайрат сөйләп китсәгез иде, Мәдәният министрлыгы оештырган мәйданчыклар хакында. Әлбәттә безнең бу чарада һәр көн безнең бу чарада китапханаларыбыз, музейларыбыз, менә Татар китабы йортында ул безнең музейбыз булып тора. Бу акциядә катнашачак театрларыбыз, әлбәттә Чаллыда Татар дәүләт театры, әлбәттә Татар дәүләт театрыбыз бу чарада катнашыр. Һәм инде яңалык дип әйтсәм ялышмармын, быел әле безнең иҗади берлекләр, язучылар берлеге, театр берлеге, композиторлар берлеге һәм инде рәссам берлекләре бу акцияга кушылыр. Бер мәйданчык буларак без заманча сәнгать галереясын күрәбез инде безнең Рәсәм сәнгате музейында урнашкан бу галерея инде Карл Маркс урамында. Һәм инде менә бу безнең иҗади берлекләр мәйданчыклары да шулай ук бу акциядә катнашыр дип көтелә инде. Һәм без әле
көтәбез менә башка безнең мәдәният оешмаларыннан җавапларны, кем ничек, нинди рәвештә бу чарада катнашыр. Һәм әлбәттә инде Кырлайдагы безнең музейбыз, бу инде безнең Ирак түрендә урнашкан җирбез инде, һәрбер татар кешесенең. Ул да бу чарада бер мәйданчык буларак катнашыр дип көтелә. Инде татарча диктант ул безнең тел бәйрәме дә бер яктан, икенче яктан уйландыра чара, һәм менә бу күргәзмәләр оештыру бигрәк тә бик күркәм күренеш. Һәм инде Гомәр Бәшировның да текстын сайлау ул юкка гына түгел, 120 еллыгы аның быел. Безнең инде бөек шәхесләр безнең искә төшерү бар тик һәйкәлләр һәм мемориаль такталар аркылы гына түгел, ул безнең шундый күргәзмәләр һәм шундый акциялар аркылы да барырга тиеш дип уйлыйбыз. Ибраһим Саляховның 100 еллыгы әлбәттә. Һәм текстлары да инде шулай уйландыра торган. Һәр елны инде без татарча диктантка сайлый идек шундый уйландыра торган текстларны. Шуңа күрә бу бары тик тел бәйрәме генә түгел, ул инде безнең милләтебезнең фәлсәфә бәйрәме дә дип әйтеп була. Шулай, рәхмәт. Рәхмәт. Сорауларыгызга күчик. Зилә, Татар информнан Ленари сезгә сорау булырдыр инде бу. Сез инде әйттегез, менә 6нчы тапкыр уздырабыз дип, юме? Әйтеп китә аласызмы рәсми затлардан иң актив катнашканнарны? Кемнәр килә, менә аларның мөнәсәбәте нинди? Рәсми затлардан. Алай махсус чакырабыз, катнашыгыз дип без беренче елдан ук алай чакырмадык. Ну, шын барлыкта әлеге акцияның пиар өлешендә дөрес алып барабыздыр, мәгънәсен дә елдан ел кеше күбрәк аңлый барадыр. Узган елны мәсәлән шундый тыныч кына, русча әйткәндә скромно гына Марат абый Бариев килеп утырды, шыпырт кына. Ишеттем дә, күрдем дә, килдем дип. Күп кеше Рөстәм Нургалиевичның, безнең президентыбызның сәхифәсендә, Инстаграмда чакыруны күреп килүчеләр булды. Гомумән кеше күргән, анда бит инде площадкалар бар, безнең мәйданчык буенча информация бар. Шулай ук Рөстәм Нургалиевичның да аккаунты эшли булып чыкты. Шул реклама белән дә безнең инде төп партнерлар шулай ук Яшьләр эшләре министрлыгы. Ел сайын Тимур Җәүдәтович катнашып килә, беренче зам буларак, ул битараф түгел әлеге татар темаларына гомумән. Гүзәл, әлбәттә, һичшиксез Гүзәл Сәгыйтова катнашып килә, Илмир Низамов ел сайын, Илүсә Хуҗина безнең артистларыбыз үз теләкләрен белдереп, инде шуңа әйтәм, мәйданчыклар һәр җирдә ачык. Ул тагын кабатлыйм инде, бик доступный булган ачык чараларның берсе шундый. Монда карамый җинесенә, вазифасына, гомумән татар теленә битараф булмаучы кешеләр һәрберсе катнаша дип әйтергә була. Рәхмәт. Рәт сәргә теләмисезме? Узган елны инде хәтерлисездер, безнең ТНВ Татарстан планетасы аша туры эфирда Марат Готович катнашкан иде, Әхмәтов. Шулай ук Илшат Юнусович та катнашып килә инде, билгеле. Шуңа әйтәм, бик битараф булмаучы кеше һәрберсе алай узып киткәне юк, катнашып киләләр. Әйе, министр катнашкан иде, Альберт абый килгән иде. Быел да көтеп калабыз. Мин кабатлап әйтеп китәм, Мәгариф министрлыгыннан шулай ук безнең монда вәкил бар. Татарстан буенча мәктәпләрдә, гомумән белем бирү учрежденияларында шулай ук татарча диктант ел сайын узып килә. Сораулар бармы? Исәмсез, Гималдин Искәндәр, ГТРК Татарстан. Минем сорауым инде текстлар буенча күбрәк. Текстлар нинди сыйфатларга бай булырга тиеш? Әлеге акциядә катнашыр өчен әйтик инде, һәм инде искә төшерергә булганнар инде.
нинди сыйфатларга бай булырга тиешләр алар? Гөлназ Ринатовна, сезгә? Гөлшат Рәйсәнне сез дә әйтерсез, бәлки фикерегез булса. Текстлар инде гомумән бу мәктәп тә языла торган текстлар түгел, шулай бит. Мәктәп программасы вакытында узганда дип әйтик, мәктәптә өйрәткәндә bütün изложение, диктант текстларын бик нык каты тикшерәләр. Bütün балалар ул класста, ул яшьтә узмаган сүзләрне, җөмләләрне, грамматик күренешләрне алалар, чистарталар дип әйтик индеме? Шундый сүзне кулланыйк инде. Мындай текстлар алар андый чистарту узмаган. Әмма шулай да һәр төбәкнең, һәр урынның үзенчәлеген сакларга тырышып сайланган текстлар дип әйтик. Чөнки Россия Федерациясе өлкәләрендә язучылар безнең татар телен укымыйлар, күпчелек очракта шулай бит, мәктәпләрдә алар татар теле өйрәнмиләр. Шуңа күрә ул бераз гадиләштерелгән, сүз саны да киметелгән. Чит илләрдә яшәүчеләр инде алар шулай ук татар теле белән аларның күп укымыйлар дип әйтик, күп карарга өлгермиләр, нәкъ безнең шикелле татар дөньясында кайнамыйлар. Шуңа күрә аларның текстының сүз саны да киметелгән һәм грамматик күренешләрдә бераз гына җиңелләштерелгән дип әйтик инде. Татарстан Республикасы өчен һәм Башкортстан Республикасы өчен тәкъдим ителә торган текстлар, алар сүз ягыннан да күбрәк, сүз саны күбрәк аларда, грамматикага килгәндә, пунктуациягә килгәндә алар җиңелләштерелмәгән. Язучы ничек тәкъдим иткән, без нәкъ шулай алырга тырыштык. Әмма шулай да Гомәр Бәшировның текстын яңадан бер тапкыр күз салып чыкканнан соң, анда кайбер шундый сүзләр табылды. Хәзерге вакытта инде без бу сүзне кулланмыйбыз. Ул сүзне без алдык ул тексттан дип әйтик. Ул үзүктән. Менә шундый. Бәлки Гөлшат Рәйсәнне. Мин инде бер-ике генә сүз истәп әйтим. Әлбәттә, теге исә бу текст ойлаган вакытта төп нәрсә, этәргеч момент дип әйтик, ул әдәби телгә яраклашкан булу, әдәби телдә язылган булу. Шундыктан диалекталь формалар, Гөлназ әйтте, диалекталь формалар, искергән вариантлар, алар текстта нигездә юк, булган чиракта да алар тыңлаучыга, диктант язучыга алдан хәбәр ителә, я булмаса тактага, яисә башка чараларга язып күрсәтелә. Ягъни билгеле бер дәрәҗәдәге адаптация үтмәгән дип әйтеп булмый, билгеле бер дәрәҗәдә әлбәттә адаптация алдан ук текстын сөйләгәндә бу фрагментта теге яисә бу катлаулы чираклар булырга тиеш түгел. Тыныш билгесенә бәйле шулай гайтты сызык, ягъни бәхәсле моментлар, пунктуацион яктан, яисә орфографик яктан бәхәсле моментлар, шул вакытта катлаулы, яисә ике төрле вариантта языла торган бүгенге көндә андый сүзләр шактый бит инде безнең. Андый моментларны мөмкин кадәр инде без урап узарга тырышабыз, әмма текстта барыбер андый моментлар калмыйча була алмый, чөнки телебездә бүген күрәс вариантлык шактый күзәтелә. Әмма шулай да адаптация үткән, инде катлаулы чираклар булган чиракта алар язып күрсәтелгән текстлар дип әйтергә кирәк. Рәхмәт. Рәхмәт. Сорау бармы? Линария, менә шундый сорау бар, 1 миллионга кадәр кешене җәлеп итәбез дигән, шундый бер бу ниндидер реаль чынбарлыкка нигезләнеп әйтелгән сүзләр идеме, әллә теге глобаль максатмы сезнең? Бу беренче чиратта фаразлау гына, чөнки узган елгы саннарны карап, геометрик прогрессияда катнашучылар саны уза. Без узган елны үзебез өчен шундый ориентир 100 мең кешене катнаштырсак, шундый яхшы булыр иде дип, чөнки Татарстан Республикасының 100 еллыгы иде бит инде. Шуңа шундый сан үзебез өчен төзеп куйган идек инде. Һәм һаман инде безнең диктант.татар сайты, зур база, оештыручы мәйданчыкларны карап, куелган билгеләрне күрсәтүче сан 375 меңнән артты. Менә бу реаль саннар. Аның һәрбер кешенең билгесе бар, аның исеме, фамилиясы бар. Шуңа күрә без бит инде оештырган мәйданчыкларда бланкларда яздыртабыз.
сер сүзләр, һәрбер кеше үзе генә күрә алырлык. Менә шушы бланклар нәтиҗәсендә оештыручылар билгеләрне сайтка куйганнан соң шундый саннар килеп чыкты. Һәм инде әгәр шундый тенденция баргач, мин уйлыйм, быел тагын да активрак катнашырлар һәм без инде ел сайын бөтен дөнья татар конгрессы белән автономияларга, татар үзәкләренә хатлар салабыз. Алар үз чиратында шулай ук безнең Татарстан шикелле татар мәктәпләрен, китапханәләрне, мәдәният үзәкләрен шулай ук катнаштыралар. Бер мәйданчыкта гына түгел, гомумән кайда кем ничек актив үз юнәлеше буенча һәрбер җирдә мәйданчык оештырыла. Безнең узган елда 20 илдән 23 ил катнашкан иде дип ялгышмасам, хәтерлим. Ул Нидерландыда да 4 кеше бер кафеда җыелып диктант язды, туры эфирны кабызып. Россия Федерациясе буенча 67 төбәк узган елны катнашты. Быел инде уйлыйм, һәрбер татар оешмасы булган төбәк шулай ук актив катнашыр. Менә бер өстәмәкче идем, менә сайтка кергән мәгълүмат ул шактый зур сан, бит әле сайтка кереп җитмәгән билгеләр дә бар. Андыйлар да килеп чыга, ул телесәт аркасында кайчак авыллардан да проблем килеп чыга, мин андый хәл җаткан бар, шуңа күрә чынлыкта узган елны язучылар әле тагын да күбрәк булгандыр дип уйлыйм мин. Бер 20-30 меңгә булса да кимендә. Шулайдыр безнең ТНВ Татарстан, ТНВ Планета телеканаллары аша эфир барганда күп кеше пандемия сәбәпле билгеле өйдән дә чыкмыйча яздылар. Бик матур иттереп безгә аннары инде фотоларын да җибәрде таныш булганнар. Аннары таныш булмаганнарны инде нидер социаль челтәрләрдә, пабликларда очраттык. Оныгы, әтиләре, әбиләре шундый ничә буын бергә утырып диктантта шулай катнаштылар. Матур күренеш, чыннан да. Нәрсә бит журналистлардан да тора. Әгәр дә сез бу мәгълүматны таратып, кешене шакыртып, бәлки без шундый санга да җитә алырбыз дип өметләнәбез. Аннарсын онытмыйк безнең җан исәп тә, безнең туган телләр елы да шулай берләрне дә истә тотып, инде районнарны да, мәдәният чараларын да бу чарага шакыртып, әлбәттә беркем дә аларны көчләп монда шакырмый, әмма шуңа да нигезләнеп аларны шакырып, әлбәттә саны күбрәк булыр дип уйлыйбыз. Чыннан да Айрат дөрес әйтеп үтте, быел бит инде җан исәп Россия күләмендә. Шуңа күрә татар оешмалары чыннан да үзләре дә бик заинтересован, үзләренә дә максат буларак тора. Чыннан да татар аудиториясы белән эш алып бару. Шуңа күрә диктант инде монда яхшы туры килде. Безнең быел җан исәп 15 октябрьдән башланып китә, бер ай дәвамында бара. Рахмәт. Сораулар. Минем сездән сорыйсы килгән иде, менә сез нинди дә булса ниндидер нәтиҗәсен күрәсезме? Менә бу алдагы елларда язылган диктантның нинди нәтиҗәсен күрәсез? Бәлки ул теге текст язуда гына түгелдер, менә нинди сезгә фикерләр килеп ирешә, нинди глобаль нәтиҗәсен бармы ул? Нәтиҗә дип инде әйтеп үткән идем, ул бик берләштерүче чара. Без инде һаман берләшик дип сөйлибез. Тагын да кабатлап әйтәм инде, яшенә карамастан һәрберсен бер мәйданчыкта җыя. Һәм ул безнең башланып киткән иде тел белгечләре, татар теле укытучыларына игътибарны арттыру форсатыннан. Беренче елны без аны Каюм Насыйри үзәкләре белән оештырып чыккан идек. Чит илләрне, Россия Федерациясендә булган үзәкләрне катнаштырып, аннары икенче елга нигә сез үзәкләргә генә таянасыз дип бездән төбәкләр бу идеяны ошатып үзләре чыга башлады. Әйдәгез бездә дә оештырыйк, бездә мәйданчык җыя алырлык хәлдә дип. Һәм ул үзеннән үзе шулай елдан ел тарала бара. Димәк, ул белем белән бәйле, позитив рәвештә уза. Һәрбер төбәк инде үзенә ничек үзе уйлап чыгарала. Шуңа әйтәм, кемдәдер күргәзмә уза,
кемдәдер викториналар уздыралар. Диктанттан соң чит ил татарлары инде бергә бәлештә пешерергә утырып чыгып китәләр. Менә ул бик диктант язу ул сәбәп кенә татарларны очраштыру. Һәм инде ул үзе шулай башка да чараларга күчеп китә. Анарсын акция ул нәтиҗә ясау мөмкинлеге дә. Менә кеше бәлки бер елны авыррак ясаганда эшләгәме, туктале мин элек 5кә яза торган булган, 4кә язган икән. Минем үземнең дә менә шундый шәхсән булды. Ничектер чынлап та уйландырып, әйдә әле әдәбиятны искә төшерим, күбрәк укыйм, менә шундый бер ничек дип әйтим, челлендж булыр иде бу. Һәм кеше менә бу акцияга әзерләнеп тә тора кайвакыт. Менә кагыйдәләрне мин андый кешеләрне беләм. Кагыйдәләрне карыйлар. Безнең менә элек дәрес дип аталган ресурста эшли иде. Әйдә онлайн ресурсы, ачык университетта безнең бу ресурсларны карап, кагыйдәләрне карап, кеше татар теле белү дәрәҗәсен үстерә дип уйлыйбыз. Менә шундый идеаль караш инде, әмма ул дәреслеккә кайвакыт туры килә инде бу карашыбыз. Безнең шулай ук клавиатура аша язып була дип әйтеп үттем. Чыннан да менә үзебезнең арада да еш кына сәлам сүзләрен теге хәрефе белән татарча клавиатура күпчелек халыкта әле урнаштырылмаган. Шушы форсаттан без инде диктант язар өчен беренче чиратта diktant.tatar сайтына керергә кирәк һәм татар клавиатурасын йөкләргә үз телефоннарыгызга. Без инде шушы акция максатыннан бөтен җир шарында татар клавиатурасында халык яза башламас микән дип тоже челлендж җибәрәбез дип әйтик. Шу. Һәм Илшат Рәисовна, Илназирнатовна, сезгә сорау инде диктант язучылар хата җибәрмәсен өчен бәлки сез әйтерсез киңәшләр. Әзерләнергә аз вакыт калды инде хәзер, шулай да. Микрофонны тоташтырыгыз, пожалуйста. Хата җибәрмәсеннәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Беренчедән, әлбәттә, хатасыз була алмый бер вакытта. Без аны барыбыз да беләбез, әмма минималь дәрәҗәдә хата җибәрмәс өчен без бер-ике айда түгел, киләчәк өчен дип әйтеп, без күбрәк татарча укырга тиеш. Безнең матур әдәбият үрнәкләре гаҗәп дәрәҗәдә күп. Кызганыч, без бүген укуга артык игътибар да биреп бетермибез дип әйтәсе килә. Мөгаен теге яисә бу хата булмасын өчен күбрәк укырга кирәктер. Чөнки күз ияләшергә тиеш, күз күрергә тиеш, бу бер ягы булса, икенчедән әлбәттә хата җибәрүнең бит әле башка объектив сәбәпләре, әгәр дә бу субъектив аспект булса, объектив бар. Бездә шактый гына сүзләр төрле җирдә, менә журналистлар белән төрлечә языла. Аннан бер кайда китеп булмый. Ул әйтергә мөмкин, менә мин фәлән журналда, фәлән газетада яисә китапта бу сүзнең булай язылышын күрдем. Сез менә миңа аны хата дип күрсәткәнсез дип әйтә ала. Һәм ул хаклы да була. Буның бу очракта нәрсә инде? Әлбәттә төп чыганак безнең һәрвакыт без әйтәбез орфографик сүзлек. Орфографик сүзлекне тулысынча карап та бетереп булмый. Кагыйдәләр белән танышырга, аларны искә алырга кирәктер. Шунлыктан, әгәр дә инде глобальрак карасак, менә бу вариантлык дип бая юкка гына әйтмәдем инде мин. Теге яисә бу сүздә язучыны да күңелен төшермәс өчен. Чөнки кеше бик күп хата ясаса, әгәр дә белгечләр, мәсәлән, без тикшерәбез, нормага туры килгән орфографик норма буенча. Икенче яктан безгә шулай ук әйткәннәре бар, аерым сөйләшкәндә дә, менә мин эшлә алдым, бит бу сүзнең булай язылышы мин күргән идем, менә мине хата әйттеләр, мин киләсе елга бәлки әле катнашмам да дигән кешеләр бар. Күңеле төшә. Андый вакытта инде без мөмкин кадәр якын килергә тырышабыз, бигрәк тә вариантлар булган чиракта. Әмма икенче яктан барыбер без үзебезнең кагыйдәләрне кире кага алмыйбыз, ул кагыйдәләрнең булуын истә тотабыз. Әгәр дә без әйтәбез икән, иренләштерү беренче җиктә алга таба языла дип индем, әгәр дә иренләшү гармониясенә бәйле. Без инде бөтен җирдә язганны, кизге дип язганны без инде дөрес дип язып утыра алмыйбыз. Бу очракны үзегез беләсез. Аңа урынына шушы клавиатурага бәйле ул өйрәнгән икән, урынына без хәзер бик куркыныч әйбер бит. Менә бу клавиатурада чыннан да без татар хәрефләрен куймыйбыз. Әй нәрсәгә кирәк русча сәлам, анда караңгы һәм башкалар шулай дип язабыз. Ләкин без игътибар, сез журналистлар аны күрәсез бит, тора бу бит безнең традициягә әйләнеп бара. Бүген традиция бара, күзең дип язу, у урынына у
урынына у язу, ул нормаль күренешкә әйләнеп бара. Шул диктантлар да шуны күрсәтә бит. Әгәр дә без шушы рәвештә барабыз икән алга таба, кая әйтәсең, бу дөресме, ул техник хатамы, әллә булмаса ул нормаль күренеш дип әйтеп булмый инде моны, ләкин язучы бит киң масса, ул ничек күрә, шуны яза. Шунлыктан монда эшләр бик күп, әлбәттә, бер диктант язучыга гына фәлән әйберне эшләп китап укый, без булмаса орфографик сүзлекне кара, я булмаса кагыйдәләрне өйрән дип кенә әйтә алмыйбыз. Ул безнең барыбыз бергә тотынып масса күләм эшли торган эшләрнең берсе шул шрифтны куюры пропагандалау, халыкка әйтергә кирәк, таратырга кирәк, син нишләп була язасың һәм башкалар. Икенчедә шул ук язуда, безнең газета, журнал һәм башкаларда дөрес язуга, шулай ук бер төсле язуга. Төрлечә түгел, бездә вариантлы күп. Аңа игътибар ит. Һәм башка факторларны бусы инде язучыга түгел, безгә гомумән карый торган мәсьәләләрнең берсе дип саныйм. Рәхмәт. Гөлназия синең фикерләрегез. Инде Гөлшат Рәисовнаны куәтләп, Гөлшат Рәисовнаны жүпләп дип барсын да әйтеп бетердем. Инде өстәргә сүзем дә калмады. Әлбәттә, укырга кирәк. Әлбәттә, тыңларга кирәк. Хәзер тыңларга, тыңлау өчен безнең бөтен мөмкинлекләр бар. Телевидение, радио, татарча, бик күп аудио китаплар, аларны төрле социаль шелтәрләрдә тыңларга, Телеграмда да шундый тыңларга мөмкинлек бар. Бүтән җирдә, ВКонтакте шелтәрендә дә, Инстаграмда да. Буларның бөтенесен бергә эшләсәгез, әлбәттә, кагыйдәләрне дә өйрәнеп утыру гына түгел, аларны кулланып карарга кирәк дип әйтәм, язуда эшләп карарга кирәк. Менә шуларның бөтенесен бергә эшләсәк, шундый, минемчә, без яхшы язачакбыз. Әмма бу калган шушы берничә көн эчендә иң мөһиме бишлегә язарга теләсәләр, безнең дип әйтик инде катнашучыларыбыз, әлбәттә ул бу китапларны алырга кирәк, дөресәге бу әсәрләрне алырга кирәк, карап чыгарга кирәк, авторларына игътибар итәргә кирәк. Минемчә шул тәкъдим итәр идем бер чара буларак. Үзекнең кайсы битте икәнен сорарга кирәк. Кызганычка каршы әйтмибез, сатсын. Бармы сорауларыгыз? Сезнең теләк, тәкъдимнәр бармы? Катнашучыларга теләкләр, тәкъдимнәр бардыр бәлки. Мин бер генә сүзне әйтим. Җәмәгать бергә, әгәр дә без халык арасында шушы диктантның әһәмиятен һәм гомумән язырга кирәклеген бергә таратып, күбрәк татар халкын тарта алабыз икән, ул инде чиста татар диктанты гына язу түгел, ул гомумән татар телен пропагандалау һәм гомумән безнең татар икәнне аңлау һәм гомумән безнең телебезнең, язуыбызның киләчәге турында бергәләп кайгырту булыр. Шуның өчен бергә шушы юнәлештә эшләсәк иде. Рәхмәт, Линария, сүзегез юкмы? Катнашучыларга, журналистларга теләкләр, тәкъдимнәр. Күбрәк мин дә куәтләп хәзер айратны бу очракта журналистлар белән бергә дөрес мәгълүматны җиткереп, кемнәр Казанда төп мәйданчыкта очрашык һәм инде сезнең чыккан материалларны без дә Россия Федерациясе буенча да шулай ук таратырбыз. Хәзер чыннан да күп эш ул социаль шелтәрләр, сайтлар аша бара һәм сезгә дә нагрузка төшү турында мин аңлыйм һәм тагын да шуны куәтләп әйтәсем килә. Бергә башкарып чыгарга ала бирсә насыйп булсын. 1 миллион. Айрат юкмы? Әйтәсез, теләкләрегез. Бу бәйрәмебезне гаилә бәйрәменә дә әйләндереп була. Балаларыбызны, оныкларыгызны, дусларыгыз, гаилә дусларын чакырыгыз, бергәләп килегез. 3-4 кеше. Ул чакта инде Линария башта әйткән миллионга җитә алабыз. Миллион татар булыр бу безнең акциябыз. Рәхмәт, сезнең әйтәсез юкмы? Яхшы. Сорауларыгыз булмаса, төгәллибез. Рәхмәт сезгә, барыгызга. Рәхмәт.